إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне үзенең киң рәхмәте белән тәрбияләп, ризыкландырып, иксез-чиксез ризыкларны, нигъмәтләрне биреп торучы, шушы нигъмәтләр өчен шөкер итүдән кала бер нәрсә дә таләп итмәүче, бай булган, җитеш булган, бер нәрсәгә дә мохтаҗ булмаган Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да алган гыйлемнәребезне файдалы кылса иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Имам Муслим китергән хәдистә Аллаһумма инни әгуду бика мин гыйльмин ла янфа Эй Аллаһым, мин сиңа сыенам, ярдәм сорыйм. Димәк, нәрсәдән сыена? Куркыныч әйбердән. Нинди куркыныч әйбер? Мин гыйльмин ла янфа. Ишетеп, аңлап өйрәнгәннән соң алган гыйлемең гыйлемең белән файдаланмыйча яшәвең файдасыз гыйлемнән дигән. Мин гыйльмин ла янфа. Җәмәгать күп нәрсәләрне ишетәбез, күп нәрсәләрне беләбез. Хәтта берәр нәрсәне сөйли башласаң, кайчандыр моны сөйләгән идең инде дип әйтәләр. Ләкин эш сөйләүдә, тыңлауда, аны белүдә түгел, ә үтәүдә хикмәт. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм Аллаһ Тәгаләгә сыена, куркыныч әйбер булганга күрә, файдасыз гыйлемнән мине үзең сакла, ди. Һәм вә мин нәфсин лә тәшбә. Туймый торган нәфестән, кешенең нәфесе бервакытта да туймый. Аларга гел күп кирәк. Ләкин үзеннән начаррак, түбәндәрәк яшәүче кешеләргә караса, үзенең нинди бай икәнлеген белер иде. Шуның өчен пәйгамбәребез әйтә, үзеңнән түбәндәгеләргә кара, ди. Сызланып, үкереп ятучыларга карарга кирәк. Сызланып, үкереп, нишләргә белмичә ята торган кешеләрне күрсәң, Нинди бай, сәламәт икәнлегеңне беләсең, миллиардлар да кирәкми. Чөнки без бушка алган саулык-сәламәтлек, Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә биргән бушка саулык-сәламәтлекне көн дә булдырып торыр өчен, стабильный гына хәлдә торыр өчен. Кешеләр көн саен бик күп акча салалар уколларга, авыртуны баса торган авырулар, даруларга бик күпләгән акча түгәләр көн саен. Без аларны уйламыйбыз да. Шуңа күрә нәфесне тыярга, нәфесне тыйган кеше ул бәхетле. Вә мин нәфсин лә тәшбә. Туймый торган нәфестән үзеңә сыенамын. Чөнки әгәр сыенмасаң, Аллаһ Тәгалә сине коткармаса, нәфесең сине харап итә дигән сүз. Моның турында, әлбәттә, мисалларны күп китерергә була. Шуларның берсе Карун. Нәфесе туймады. Халәк булды. Җир астына китте, байлыгы да калмады. Ва мин кальбин ла тахша. Курыкмый торган, үзеңнең каршыңда бөгелми торган, кальбе нечкәрми торган, Үзен Аллаһ каршысында түбәнсетми торган нәфестән үзеңә сыенамын, ә кальбтән үзеңә сыенамын, дип пәйгамбәребез әйтә. Кальбең Аллаһдан куркучы булырга тиеш. Буйсынучан булырга тиеш. Ва мин дугаин ла юстаҗабу лаһа һәм дога кыл, шушындый догадан сыенамын ди. Ул догага әгәр дә син җавап бирмәсәң, Догаларның да кабул булмый торган сәбәпләре бар, шуларның берсе харам ашау. Аракы эчү, дуңгыз ите ашау гына түгел. Харамнан кергән акчаны ашау, мәсәлән. Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм мөрәҗәгать итә шушы доганың башында файдасыз булган гыйлемнән үзеңә сыенамын дип. Шуңа күрә, җәмәгать, ишеткәннәребез белән гамәл кылу, аны тормышка ашыру, бу безнең бурычыбыз. Һәм менә бүгенге вәгазьдә Аллаһы Тәгаләне зикер итү хакында кабаттан искә төшермәкче булам. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Акыл ияләреннән саный үзен искә ала торган кешеләрне, акыл ияләреннән. Әгәр дә берәү дөнья эшләре белән шөгыльләнеп йөргән вакытында Аллаһы Тәгаләне искә алмаса, Сөбханаллаһ, әлхәмдүлилләһ, иншааллаһ, лә хәүлә вә лә куәтә илля билләһ. Иртә белән укый торганнарны, кич белән укый торганнарны. Зикер кылмаса, укымаса, белә торганнарын да оныткан булса, бу кеше гафилләрдән, гафил, битарафлардан. Аллаһ Тәгаләне онытучылардан. Кайвакытта, җәмәгать, сөйлисең дөнья турында, йокымсырап кына утырган кешеләр, җәмәгать, уянып китәләр дөнья турында сөйләгән вакытта. Алар өчен кызыграк булган бер әйберне искә төшерсәң, уянып китәләр, кабынып китәләр. Ләкин дин, мәчет, намаз, Коръән, гыйлем турында сөйләгән вакытта йокымсырый башлыйлар. Сәбәп нәрсә? Гафиллек, җәмәгать. Гафиллек. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләне зикер итәргә Аллаһ Тәгалә безгә куша, әмер итә. Инна фи халқи самавати вал арди ва ихтилафил ләйли ван наһари ла аятин ли улил әлбаб. Көн белән төннең алмашынып килүләрендә, җир белән күкләрнең яратылышында, ди Аллаһ Тәгалә, акыл ияләре өчен Зур гыйбрәтләр бар, ди, акыл ияләре өчен. Ә нинди ул акыл ияләре? Әлләзинә сыйфат китерә Аллаһ Тәгалә, сыйфатлый. Әлләзинә язкуруналлаһа. Алар Аллаһ Тәгаләне искә алучылар, ди. Ничек? Кыямән аягүрә басып йөргән вакытларында да. Чыгып китәбез. Кайвакытта җәмәгать мәчеттән чыккан вакытта да көтеп тора алмыйбыз дөнья сүзләрен сөйләшмичә. Кисәтү ясарга туры килә, мәчеттән чыгып барган вакытта дөнья эшен сөйлиләр. Тавышлана башлыйлар. Аллаһны зикер итеп чыкмыйлар. Урамга чыкканнан соң да була югыйсә. Ләкин Аллаһны зикер итеп чыкмыйлар, зикер итеп кермиләр күп кешеләр. Чөнки мәчеткә кергәндә укый торган дога бар. Чыккан вакытта да укый торган дога бар. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Вә иза кудиятис салату фәнтәширу фил арди вәбтәгу мин фадлилләһ. Җомга намазы укылып тәмам булса, җир йөзенә таралып китегез, ди. Дөнья эшләрегезгә таралып китегез. Вәбтәгу мин фадлилләһ. Аллаһ Тәгаләнең сезгә биргән фазлы рәхмәтеннән файдаланыгыз, ди, алыгыз, ди. Ләкин ахырдан нәрсә дип әйтә? Вәзкуруллаһа кәсиран ләгалләкум туфлихун. Котылуыгыз өчен, бәхетле булуыгыз өчен Аллаһ Тәгаләне күп зикер итеп йөрегез, ди. Кемдер руль артына утыра, кемдер кырга чыгып китә, кемдер өенә кайта, өй хуҗалыклары белән шөгыльләнергә. Зикер итегез Аллаһ Тәгаләне, Аллаһ Тәгаләне ди, Аллаһ Тәгалә. Күп ди, зикер итегез ди. Һәм менә шушы җәмәгать зикерләрнең иң авыры турында әйтәсем килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Шушындый матур иттереп, кешенең игътибарын җәлеп итәрлек иттереп башлый ул хәдисне Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм. Бу хәдисне Әбу Һурайра китерә. Бохари һәм Муслим хәдисләр җыентыгында сахих булган хәдис. Хафифәтәни галәл лисан ди. Тел өчен ди җиңел булган зикер. Кәлимәтәни ике сүз. Әлбәттә, монда ике генә сүз түгел. Ике әйтем дигән мәгънәне бирә торган кәлимә. Ике әйтем бар, ди. Хафифәтәни аләл лисан. Тел өчен бик җиңел. Хәзер сәхабәләр тыңлап торалар. Нинди җиңел зикр икән ул? Аннары пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, Сәкыйләтәни фил мизан ди. Мизанда ди авыр ди. Мизанга куясың, кыямәт көнендә мизан куеласы бар. Мизан үлчәү. Менә шушында үлчәгән вакытта синең изгелекләрең җитми торган була. Үкенәчәксең дөньяда вакытта кылган кылмаган гамәлләрең өчен. Мизанда бик авыр булачак, ди. Сәхабәләр тагын кызыксындылар. Мизанда авыр, телгә бик җиңел үзе. Рәхәт әйтергә. Мизанда авыр, әле тагы җитмәсә тагын өсти Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм, Хабибәтәни иләр рахман. Аллаһы Тәгалә үзенең исемен Ар-Рахман дип атады, үзенең исемнәре арасында. Пәйгамбәребез әйтә, Аллаһы Тәгаләгә дими, Рахмәнгә, рәхимле өчен ди. Бик сөекле шушы ике сүз, ике әйтем. Аллаһ Тәгалә ярата. Димәк, әгәр дә син шушы сүзне әйтсәң, шушы әйтемнәрне әйтсәң, Аллаһ Тәгалә сине ярата башлый. Хәбибәтәни иләр-рахман. Аннары инде игътибарлары уянып беткәннән соң сәхабәләрнең Пәйгамбәребез ахырдан әйтә, Субханаллаһи ва бихамдихи. Бусы берсе, икенчесе Субханаллаһил азим. Ягез әле, җәмәгать, шушы сүзне, бәлки без ишеткәнебез дә бардыр шушы хәдисне. Ничә тапкыр әйтәбез шушы зикерләрне. Субханаллаһ дигән сүз Аллаһ Тәгаләне бөтен гаепләрдән аралыйм дигән сүз. Субханаллаһ дип әйткән кеше, без аны намаздан соң да әйтәбез, Субханаллаһ, Субханаллаһ, ләкин мәгънәсен кемнәр генә аңлый икән? Аллаһ Тәгаләнең һич гаебе юк дигән сүз. Аллаһ Тәгаләнең үзендә, аның исемнәрендә, аның Коръәнендә, аның пәйгамбәрендә, аның тәкъдирендә. Аның Коръәндәге хөкемнәрендә бернинди гаеп юк. Субханаллаһ. Дөньядагы булган төрле вакыйгаларга кешеләр бәя биреп Аллаһ Тәгаләне гаеплиләр кайвакытта. Ни өчен Аллаһ Тәгалә шушыны булдырган? Ник тегендә җир тетрәгәндә шуның хәтле күп кеше һәлак булды? Ни өчен Америка Япониянең ике шәһәренә бомба ыргыткан вакытта ник Аллаһ Тәгалә аларга ирек биргән? Ник фәлән җирдә балалар үлгән? Ник фәлән җирдә шулхәтле җил-давыл белән кешеләр һәлак булган? Аларның ни гаепләре бар? Болай әйткән кеше, җәмәгать, Субханаллаһ дип әйтә алмый. Ул хәтта Субханаллаһ дип әйтсә дә, Аллаһ Тәгаләне гаепләүче буларак, аның бу Субханаллаһ диюе кабул түгел. Шуның өчен без, җәмәгать, Субханаллаһ дип әйтәбез икән, Субханаллаһи вә бихәмдихи, Аны мактап әйтәм. Мактап әйтәм, Аллаһ Тәгалә бердәнбер мактауга лаеклы зат, Аның бер гаебе дә юк, бер кимчелеге дә юк дип әйтәбез. Кайбер кешеләр әйтәләр, ни өчен Аллаһ Тәгалә рибаны харам кылган, аның нәрсәсе бар, аның бер зыяны да юк. Процент. Процент белән арттыру малыңны. Ни өчен дуңгыз итен харам кылган, Аллаһ Тәгалә аны бит яралткан. Аны бит Аллаһ Тәгалә яралткан, нишләп ул харам булсын? Ә нишләп ул алай булса аны яралткан? Нишләп иблисне яралткан? Нишләп иблисне тыймый? Бер кеше белән сөйләшкән вакытта, нишләп гыйбадәт кылмыйсың дип сөйләшкән вакытта, мин ирекле кеше. Күңелең генә чиста булсын, ди. Аллаһ Тәгалә бит күңелеңне чистартыр өчен гыйбадәт кылырга кушкан, зикер итәргә кушкан. Нәрсә өчен мине Ул яраткан, яралткан? Яралтмасын иде! Дип җавап бирде. Нишләп Ул мине дөньяда азаплап яшәтә? Мин сорамадым бит. Бусы инде, җәмәгать, бөтенләй көферлек. Бу кеше Субханаллаһ дип әйтә аламы? Җәмәгать, Сүбхәналлаһ дию, ул Аллаһ Тәгаләнең бөтен әйткән сүзләрен гаепсез дип санау. Коръән укый кеше, Коръәндә үзенә ошамый торган хөкемнәрне таба. Үзенә ошамый торган. Мәсәлән, Аллаһ Тәгаләнең урлаучы кешенең кулын кисегез дигән, әлбәттә, аның шартлары бар. Ул хөкемне үтәр өчен. Бу хөкемне ошатмый. Дөрес түгел бу, ди, бу хәзергесе вакытта бармый, ди. Һәм бу Субханаллаһ дип әйтә алмый бу кеше, җәмәгать. Чөнки ул Аллаһ Тәгаләне гаепләде. Дөрес чыгармаган хөкемне, ди. Шуның өчен, җәмәгать, Субханаллаһи вә бихәмдихи дип әйткән вакытта, Аллаһы Тәгаләне менә шушы сөйләгән һәм сөйләнмичә калган бөтен булган гаептән аралыйм, Аллаһы Тәгаләнең бер гаебе дә юк, Ул хикмәт иясе, бөтен нәрсәне белеп эшли, дип әйтеп без Аллаһы Тәгаләне мактыйбыз. Әлхәмдүлилләһ. Аллаһ Тәгаләне мактыйбыз. Бихәмдихи, Аны мактау белән бергә Аллаһ Тәгаләне гаепсез дип саныйм. Субханаллаһи вә бихәмдихи. Бусы беренче. Субханаллаһил азыйм, газыйм булган, олы булган Аллаһ бөтен кимчелектән пакь. Менә шушы сүзне, җәмәгать, әйттең икән, аңлап, мәгънәсен аңлап. Аллаһ Тәгаләне мактаган хәлеңдә, Аны гаепләмәгән хәлеңдә әйттең икән, менә бу зикер кыямәт көнендә иң авыр зикерләрдән. Әйтик, җәмәгать, шушы зикерне. Субханаллаһи ва бихамдихи. Субханаллаһил азим. Субханаллаһи ва бихамдихи. Субханаллаһил азим. Бер олы яшьтәге бер кеше гел имам артында басып намаз укый торган булган. Бер бу бер заманны бу олы яшьтәге кеше бабай. Имам артына басыйм диеп, килә җәмәгать намазына. Ашыгып, ашыгып, кешеләр арасыннан ерып, үзенең урынына гел басып укый торган урынына килеп баса. Һәм намаздан соң шейхтан сорый. Эй, шейх, миңа, ди, файдалы булган берәр нәрсә өйрәт әле мине, ди, дип сорый. Шейх аптырап кала, нәрсә өйрәтим икән шушы бабайга? Шул вакытта, ди, Аллаһ Тәгалә минем күңелемә шушы хәдисне салды, ди. Телгә җиңел, мизанда авыр. Аллаһ Тәгалә ярата торган зикер. Бабайны утырттым да, менә пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Аллаһ Тәгалә өчен сөекле, телгә бик җиңел, мизанда авыр булган әйбер, улым өйрәт әле. Субханаллаһи вә бихамдихи, субханаллаһил азим. Кабатла әле, улым, хәтере начар бабайның. Кабатларга кушып, кабат-кабат әйткәннән соң, бабай ятлап ала. Һәм чыккан вакытта инде әйтеп чыга һәм кайтып балаларына әйтә. Аңлата, балаларына аңлата, күршеләренә, кемне очрата шушынарга сөйли шушы хәдис турында. Эй, улым, эй, сеңелем, менә шушындый сүз бар. Аллаһ Тәгалә аның икесен дә ярата. Мизанда авыр. Әйтергә җиңел. Һәм бу җәмәгать, бу бабай бер заманны авырып шифаханәгә эләгә. Балалары, туганнары янына җыелышып, кайгырып торалар. Шул вакытта бабай күзен ачып җибәрә. Моның җәмәгать тромба була. Кан юлында тромба. Томаланган. Күзен ачып җибәргәннән соң бөтенесе йөгерешеп киләләр, шатланышалар. Шушында врач Доктор да шушында. Күзен ачып җибәргәннән соң докторны күрә дә чакыра да, Эй, доктор, кил әле минем яныма, ди. Беләсеңме, ди, Аллаһ Тәгалә өчен иң сөекле сүз нәрсә? Телгә бик җиңел, мизаныңда авыр булачак ике сүз. Шушындый авыр хәлдә шушы бабайга, шушы, шушы бабай докторга нәсыйхәтен, васыятен бирә шушы арада. Беләсеңме, доктор, шушындый сүз бар, бик кадерле, хөрмәтле. Нинди сүз ул? Субханаллаһи ва бихамдихи. Субханаллаһил азим. Һәм шуннан соң вафат була. Шушы зикер белән, мизанда авыр булган зикер белән бабай җан тәслим кыла, җанын тапшыра үлем фәрештәсенә. Җәмәгать, бу зикерне әйтергә, өйрәнергә дә түгел. Чөнки субханаллаһ дигәнне беләбез. Ва бихамдихи бер сүз. Субханаллаһил азим. Нәрсә комачаулый бу зикерне безгә әйтергә, иллә мәгәр гафиллек. Аллаһны онытып җибәрүебез аркасында. Ә бит Аллаһ Тәгалә безне бер генә секундка да, мизгелгә дә онытмый. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә үзен күп искә алганнарны ярата. Һәм менә шушы кечкенә генә менә шушы зикер, телебезгә бик җиңел булган зикер, мизанда авыр булган һәм Аллаһ Тәгалә бик ярата торган зикерне җәмәгать гел кабатлап, мәгънәсен аңлаган хәлебездә кабатлап әйтеп йөрсәк иде. Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә үзен күп искә алучылардан кылса иде безне һәрбарчаларыбызны да. Вәлхәмдүлилләһи Раббил галәмин. Акулу каули һаза вә әстәгъфируллаһа вә ләкум вә лисаири җәмәгатил муслимин вәл хазирин әҗмәгыйн иннәһү һуәл гафурур рахим әс-сәмигуд дуа. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة. الله أكبر.